Мәрьям Сәбит кызы Айбулатованы бүген айрым сәлам итеп якыннары, абысы Кәрим, җиңгәсе Фатыма, сеңеле Хауа, тормыш иптәше Айса гаиләләре белән, энесе Хамид, тормыш иптәше Минзилә гаиләләре белән котлыйлар. Гаиләдә 5нче бала булып туган якын кардәшебез дә ниһаять олыгаеп өлгерде. Әйе, тормыш куласасы туктамый, алга чаба. Үз гомеренең китабын язды сеңелебез Матур, пак битләр аркылы. Яшли башлаган матур мәхәббәт юлын кызганыч бүгенге көндә ялгыз үтә. Ләкин бу Ходай әмере булгандыр. Мусябызның кыска гомерле булуы. Мәрьямыбыз сабырлык, түземлек үрнәге күрсәтеп, бүгенге көндә 3 баласы, 7 оныгының иң кадерле кешесе булып яши. Аллага шөкер. Әйтүебезчә, барасы юлы туры аның. Улы хаҗга барырга да насыйп булды. Кеше хаҗда кылды инде сеңелебез. Раббым, бары тик кабуллардан гына булсын бу изге гамәлләре. Без туганнарына килгәндә ул бик тә ягымлы, җан кардәше. Кирәк вакытта ярдәм кулын сузып, гел аңларга тырышып, туганым дип эзелеп яши. Алда да без анарга 2 дөнья бәхет сәгадәте телибез. Ни теләгәннәрен, ни сораганнары барысы да кабуллардан булсын. Безнең дә хөрмәт, яратуны күреп, алда әле бик озак еллар саулыкка төренеп яшәсен. Дус, туганнан кадерлерәк диләр. Ышанмагыз, бу сүз шыр ялган. Дустың бит ул бер карында ятып, икен бер анадан тумаган. Дусларыма серем шишалмыйча, телем тешләп калган чакларда, ярый сеңелем бар дип куанам да, җаным ярап салам анарга. Без бит бер карында яралганнар, бер ананың 2 күз нуры. Нинди генә хәлгә тарыганда да онытмасак иде без шуны. Дөнья бит бу. Шулай булгач, кайчак булыр үпкәләшкән чакларда. Үпкәләштек диеп шидятлардан тел тидертмәм әле анарга. Газиз сеңелем, онытмасак иде. Без бу җирдә мәңге түгелләр. Татулыкта үтсә иде безнең алда яшәячәк гомерләр. Юбилеең котлы булсын синең. Изге җаның тулсын шатлыкка. Тарыма син гомер юлларыңда караңгылык, әче сагышка. Кадерле Мәрьям апа, туганнарыгызның изге теләкләрен матур җырга үреп бирәбез. Бәхетле булыгыз. Мизгелләрне сагынып көтәбез, гомерләр сизелми үтә. Йөрәкләрне әрнетеп бетеп, кемнәрдер мәңгелеккә китә. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләре тулган өчен. Тәкъдирләр язылган маңгайга, урап үтеп булмый язмышына. Бәхет өчен җиргә туганыбыз, гөлгә күмәр өчен тормышына. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйган өчен. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләре тулган өчен. Барыр юлыбыз якты булсын,
Етмәсін дүния мәшәқәте Исән сау болғанда туғаннар Яшәүләрнең шунда рәхәте Яқты дүнияларға бір туғаш Яшәргә иде туйған өчен Яқты дүниялардан кем туйған Яшет Ходай йөзләр тулган өчен Яқты дүнияларга бер тугаш Яшәргә иде туйган өчен Яқты дүниялардан кем туйган Яшет Ходай йөзләр тулган өчен Яқты дүниялардан кем туйган Яшет Ходай йөзләр тулган өчен